Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Көт мине, мен кайтырмын. Тик нык, бик нык көт. Сагышларга бирешмә, күз яшеңне сөрт. Буранлы кышта да көт. Көт эссе яйда. Үткәнне онытканнар, онытсын әйдә. Хатлар килүдән туктар. Син барыбер көт. Көтеп араганнарны үз итмә берү. Көт мине, мен кайтырмын. Тик бул теләктә. Яхшылык теләүчедән йөре еракта. Көт хәтта иң якыннар өмет үзгәндә. Көт дуслар кушлашырга табын тезгәндә. Ачы хәсрәт шәрабын алар күтәрсен. Мин ышанам, син һаман өмет итәрсең. Үлемнәргә үч итеп кайтырмын иркәм. Көтмәгәннәр әйтсеннәр, бәхете бар икән. Көтмәгәннәр аңламас, ут сулар кичеп. Мин исән сау кайталдым, син көткән өчен. Мин ничек исән калдым, тик безгә мәгълүм. Үзелеп көтә белгәнгә чигенде үлем. Bir kaytırıp büyüyüp gitken yolda gitseler de alar kaytmadı. Alar için barış iler gına. Alar için barış iler gına. Alar için barış iler gına. Aşıp yabıp yürüdü kapkanı. Alar için yandı yalnız ana. Göz nurların sirpip yarapan. Dik ilişin gir aylar şadigan. Dik ilişin gir aylar şadigan. Dik ilişin gir aylar şadigan. Haber gene kayttı bu yakka. Haber gene kayttı bu yaklarga. Yetker bulup aziz anaga. Hemirdana kayttı yo'g'olmayşa. Hemirdana kayttı yo'g'olmayşa. Hemirdana kayttı yo'g'olmayşa. Мәңгілік құт болып